Иң элек бәлешне пешерү өчен ишлеген әзерлибез. Минем иң яраткан бәлешем каз бәлеше. Күп иттереп суган турап куябыз. Казның итле, майлырак эшләрен дә салабыз. Бәрәңге, борычын, тозын салып ишлек әзерлибез. Иткә казның майын да ваграк итеп турап салам мин. 3 чокыр су алам мин бәлешнең камырын ясаганда. 1 чокыр сыек май, тоз чеметеп кенә 1 йомырка кытып салам. Һәм йомшак кына эластичный камыр ясап куям. Камыр ял итеп тора. Ишлекнең сулары саркып тора инде. Аннан соң табага камырны җыеп салабыз. Зуррак өлешен. Менә шулай итеп рәсемдә күренгәнчә мин шундый кисеп куям. Бәлешнең төбен куркырга кирәкми, сулары ага дип, табага да ябышмый, бернишләми. Бу бәлешебез тизрәк пешсен өчен кирәк була. Минем бәлешләр биегрәк, зуррак була инде. Гаилә ишле булганда кеше күплегенә карап пешерәсем бит инде чамалап 4-5 килограммлы бәлеш буладыр инде ул. Аннан соң өслеген бизәр өчен 2гә бүлеп камырны калдырып торабыз. Беренче җәемне җәеп, камырның өстен ябабыз. Аннан соң тагын бер калган камырдан бизибез. Пробкасына әнә шулай итеп роза ясап куябыз. Иң элек бәлешебезне духовкага тыгып, кызу мичтә 15-20 минут пешереп алабыз. Аннары инде мин бәлешне кысып кына куеп, өстенә фольга ябып куям. Бәлешнең зурлыгына карап, 2 сәгать ярым түбән генә температурада пешеп утыра тәмле итеп. Бәлеш пешеп чыккач, өстәл уртасына табасы белән куям мин. Табада килеш бәлешне ашыйбыз. Өстен матур итеп кисеп алгач, шул палы шундый парлары чыгып торган бик тәмле бәлеш була. Каз бәлеше татар халкының иң яратып пешергән бәлешләреннән берседер дип уйлыйм мин.